Сорсаз Баграж авылыннан Сандугач ансамбле Алтын башак җыр бәйгесендә беренче тапкыр гына катнашмый. Тәҗрибәләре дә зур, уңышлары да җитәрлек. Быел да зур өметләр баглап әзерлек белән килгәннәр. 15 елда беренче тапкыр катнаштык. Ансамбль белән һәм уңышлы чыгыш ясадык. Шуннан бирле ел саен инде без тырышып, уку елы башыннан ук шушы конкурсның үтәсен белә торып әзерләнәбез. Зей балалар музыка мәктәбендә Алтын башак бәйгесе 13-нче тапкыр уздырылды. Ул авыл җирлекләрендәге сәләтле балаларны ачыклауны максат итеп куя. Быелгы бәйгегә Бигеш, Түбәнбиш, Сорсаз Баграш, Сәвәләй, Гулкин, Бухарай, Александр бистәсе балалары кушылды. Чыгышлар рус һәм татар телләрендә яңгырады. Гулкин авылының кыңгыраулар ансамбле чуаш телендә җырлады. Җырга кушып чуаш халык бию хәрәкәтләре дә бик теләп өйрәндек диләр. Дети, конечно же, с удовольствием готовились, им нравится. Вот мы изучали движения чувашские. Я считаю, что это хороший вклад, чтобы у детей это все сохранилось. Все чувашские движения сохранились, произношение. Яшь башкаручылар чыгышын таләпчән жюри күзәтте. Алар җырчыларның тавышына, җырны башкарганда образга керү осталыгына һәм репертуарга игътибар бирделәр. Һәр ансамбль төрле дәрәҗәдәге лауреат исемнәренә лаек булды. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.